Benim şu rolünü oynasam şap bu deyip hayallanıp bergen. Men hayali artist değil. Men derse bildiler şunu kişi kararlılık yasap oynarga tırışam. Men sayın kişi aldına çıkıp üzüngnin gezingni kızartmaslık yasap oynarga teyiş bitsin. Ona bir hikmet artistinin arın nersede. Bu vakit samay yıldızat kıyaş budu batar ola. Аны үзара Шәйхи, Хуҗа Насретдин, Гайфи исемнәре белән йөртәләр. Наил Шәйхетдинов рольләрендә яшәде. Шуңа да ул уйнаган спектакльләр озын гомерле була иде. Юмор хиссе һәм тапкырлыгы белән үзе дә Хуҗа Насретдинга охшаган ул. Кыр казлары артыннан спектаклендә Әкбәр, Гайфи бабай өйлән давайда Гайфи һәм башка күп кенә тамашачы яратып өлгергән образлар тудыра. Мине дә әти иде, һәрбер рольне син эпизодта эшлисеңме? Зур рольме ул синең, син аны яратып уйнарга тиеш дип. Тамашачы ул чыкканчы мин шунарга менә үзем премьераларга килгәч хәтерлим. Әтинең тавышын ишеткән вакытта да халык инде елмая көлә башлый иде. Әле ул менә кулис артыннан мәсәлән кычкырып чыга икән, мин аптырый идем. Әти бит әле чыкмаганда халык инде көлә. Елмая дип инде. Меня другой орехом зовут. Ана аю йөрәге фильмында бер якут роленә артистны эстон режиссеры төрле шәһәрләрдән эзли. Наил Шәйхетдиновны күрүгә үк ошаткан һәм рольгә чакыра. Тайгада төшерәләр. Татар артисты өчен зур тәҗрибә була бу. Ә бит Наил Шәйхетдиновның артист булуына әтисе каршы төшә. Ширмешән районы Лашман авылында ат җигеп йөргән егет Казанга журналист булам дип киткән. Нәтиҗәдә театр училищесына керә. Укуын тәмамлагач күчмә театрга алалар. Беренче роле 5 балалы 55 яшьлек театр директоры. Татарлар кая гына яшәмәсәләр дә, ул алар янына барып, үзе теге хәзер бит инде әйтәләр менә фотолар күрсәтеп, видеолар, әти һәрбер төбәккә театр белән алар барып, һәрбер авылга, һәрбер республикага барып, үзләренең сәнгатен, үзләренең спектакльләрен күрсәтәләр иде. Шуңа күрә менә татарлар тапшыру бик төгәл киләдер дип уйлыйм әтигә, чөнки әти барлык Үзбәкстанда 40-шар көн мәсәлән аларның гастрольләре була иде. Анда Уфаларда 30, менә Оренбург шәһәрләрендә чистай. Күчмә театрда эшләгән һәр артистка һәйкәл куярлык. Юл газабы, гүр газабы дип юкка гына әйтмиләр шул. Аларның хәтта менә татар бистәсендә, хәзерге татар бистәсендә анда һәм матур йортлар, ләкин ул вакытта подвалда тулыплары бар иде. Алар тулыплар ябынып һәрбер авылга баралар иде. Аларга кизитек бирәләр. Ул театрдан бирелә торган менә бер реквизит иде инде. Аларны җә ул тун гына түгел, ул тулып. Алар шуларсыз, алар üşиләр, туңалар, юлда калырга мөмкин автобуслар. Наил Шәйхетдиновның бәхете шунда, гастрольләрдә һәр вакыт янында кадерләп йөрүче хатыны була. Миңнегөл апа белән алар бер авылдан. Яшь аралары аларның 11 яшь. Әти инде авылдан киткәндә, әни әле кичкенә булган. Алар таныш булай, бәлки очрашкан булганнардыр. Безнең авыл бик зур, авыл Лашман авылы. Аннары отпускага кайтканда әти кибеткә кергән. Әни кибеттә инде, кибеттә эшли торган булган. Отпуска әти безнең соң өйләнгән 32 яшендә генә. Шуңа күрә кайтканда отпуска вакытында менә барсы да өйлән дип әйтәләр. Дә мин сиңа өйләнәм дип инде. Кәүгә чыгасыңмы миңа дип шаярып әйткәнме? Чынлап әйткәнме? Әни әйткән, чыгам, ишәп чыкмаска. Шәмштин бабайның малае акыллыдыр әле дип әйткән инде. Шул вакыттан 45 ел эштә дә, өйдә дә бергә. Кызлары Миләүшә дә 2 яшьтән алар белән гастрольләрдә. Төрле шәһәрләрдә булганда музейларга, театрларга йөргәннәр. Ә кызының артист булуын теләми ул. Шулай да кырт кисми, холкы андый түгел. Ул миңа үземә сайларга бирде. Ул килеп премьераларны әлбәттә карый иде. Мин 2нче курста Асыл ярда уйнаган вакытта ул үзенең бармакларын тешләп бетергән инде. Карап борчылып инде. Караган вакытта. Мине бер кашанда сүккәнен яки бу ролем барып чыкмады дип әйткәнен хәтерләмим. Арбалы хатыннар спектаклен уйнагач, менә хәзер мин синең чын артистка булганыңны аңладым диде инде. Гомумән баланы үз үрнәгендә тәрбияләргә кирәк дигән фикердә була Наил Шәйхетдинов. Борчуларын каты бәрелеп түгел, җайлап аңлата. Кайгыртучан әти була ул. Иртә белән торып, ул үзе бер үзе баштан бер чәйнек чәйне эчеп, аннан безне генә уятып, аннан безгә чәй. Әтинең чәен барлык кеше дә белә, әти бик тәмле итеп чәй пешерә. Бакчалары бездә бергә иде. Ул шул хәт чәй ярата иде. Аның белән бакчаның икенче башына аралар ераграк бакчада. Шулай да вакыт табып уланда булганда мин аның янына барып чәй ичеп, аның сөйләгәнен тыңларга ярата идем. Ул шул хәт тәмләп, беземләп, шикәрен шырт-шырт итеп кагып, шикәр булмаса песок кабып, шулай тәмләп
türlü bilenler salıp şey pişirge yarataydı. İmanlı, tertipli, sabır, nişiktir yağımlı kişi, yoktu kişi. Bu mina kütür diyaktan örnek buldu. Şuna göre minanı ustazım deyip atar idim. O sebepçi benim dinge kelüğüme meşitke yürü başlavıma da. Her нәрсәдә ихлас була Наил Шәйхетдинов. Нәрсәгә тотынса да чын йөрәктән, җиренә җиткереп эшли. Аның спорт яратуын тамашачылар белә торгандыр. Бөтен күңелен биреп җан ата торган була. Һәрбер моментта, һәрбер секундта, һәрбер уенчының ничек ачылганы, һәрбер Корбанбек Ичнең нинди тренер, анда Зиннетулла Хайдаровичның нинди булганы, ул алар белән күрешеп очрашканы да бар. Ул баскетболга да бара, волейболга да, иртә белән иртәнге 5-тә куеп теннисны да карый ала иде. Шуңа күрә менә миңа шул моментлар хәзер бик тә җитми. Аның сүзләре, уртак сөйләшүләребез. Уртак сөйләшүләр, уртак фикерләр кызыгына түгел, оныгына да сердәшче була ул. Сөмбел татар гимназиясында укыды. Алар татар телен бергә эшлиләр иде. Ишекне ябып куя идем, чөнки алар әдәбият турында бәхәсләшәләр иде. Әти үзенекен аңлата иде. Сөмбел үзенекен. Хезмәттәшләре Наил Шәйхетдиновның укымышлы булуын искә ала. Бик кызыксынучан, һәр нәрсәдән хәбәрдар иде диләр. Кичкенә генә транзисторы бар иде Наил абыйның. Менә шул транзистор аның һәрвакыт менә шулай колагында. Һәрвакыт бөтенесен безгә җиткереп, менә шул транзистор аша дөньядагы барлык яңалыкларны җиткереп бара торган иде Наил абый. Менә нинди уңай сыйфатлар бар адәм баласында, менә бөтен уңай сыйфатларны үзенә җыйган шәхес ул. Мин аның турында бер генә дә начар сүз әйтә алмыйм Наил абый турында. Беренчедән ул шул хәтле талантлы актер. Аллаһ Тәгалә табигать аңа талантлы мулдан биргән. Эшлә Наил дип биргән, хезмәт ит халкыңа дип биргән аңа талантны Аллаһ Тәгалә. Наил абый ул менә һәрбер спектакльнең бизәге иде дип әйтергә мин аны. Наил Шәйхетдиновның тагын бер сокланырлык сыйфаты, ул бер кайчанда төшенкелеккә бирелми торган була. Бер кайчанда зарланмаган. Ул гомумән зарланып яки уфтанып яши торган. Ул гел тормышны яратып, тәмен табып яши торган кеше иде. Ул һәрбер мизгелнең, һәрбер матурлыкны, менә яңа станция метро ачылса да ул аны ул бәйрәм, 9 май бәйрәме булса да урамга чыга иде. Ул әйтәм, яңа станция метро ачылса да аны карарга барып кайта иде. Ул һәрбер мизгелнең матурлыгын күрергә тырыша иде. Бер кемгә тавыш күтәрми, ачуланмый, үзе гел хәрәкәттә була. Шуңа да вафаты 75 яшьлеген зур итеп уздырырга әзерләнеп йөргәндә, аяз көнне яшен суккандай. Без ноябрь ахырында, нарсын инде менә декабрь башларында врачка мөрәҗәгать итәргә туры килде инде. Һәм шуннан соң белдек, әтине больницага ятты. Менә кинәт кенә яңа елдан соң әле ул декабрьдә спектакльләр уйнады. 25 январь көнне менә әти безнең арадан китте инде. Яраткан артистыбызның арабыздан китүенә 5 ел. Гаиләсе әле дә бу хәл белән килешә алмый. Әти белән сөйләшкән вакытларда да әтинең менә телефонында безнең белән, минем үземнең телефонымда да әтинең номеры. Чөнки мин әтинең номерын берничек тә алып куя алмыйм. Шуңа күрә ничек кенә уйласам да 5 ел үтәм ул вакыт. Күпме ул барбер дөнья инде үзгәрә, икенче була, ләкин әти күңелдә һәрбер вакытны, һәр көнне дисәң дә. Наил Шәйхетдинов тамашачылар күңелендә дә мәңге сакланыр. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.